Министр орынбасары Август Муслим Туғаньяк һәм Намус агрофермаларында булды. Исламов фермер хуҗалыгында кыр эшләренең барышы белән танышты. Илгиза Кешинде безнең 100% теге без әйтәбез икән Мейдин Татарстан дип әйтмәм. Монда бөтенесе мөслимдә эшләнгән техника белән, мөслим егетләр куллары белән эшләнгән техникалар белән шәшәләр. Менә горурланабыз. Мөслим районы үзенчәлекле район. Чөнки бу районда безнең төрле технологиялар белән шәшү бара инде шәшү. Монда теге ноутил дип әйтәбез, классика, полуклассика. Туғаньяк агрофирмасында да язгы кыр эшләре оешкан төстә дәвам итә. Агрофирмада дым каплату эшләре тулысынча төгәлләнгән. Бүген белгечләр һәм механизаторлар шәшү белән шөгыльләнәләр. Безнең бертөкле культураларга килгәндә 5800 дән 14 гектар майданында бертөкле культуралар шәшеләчәк. 4000 ярымнан артыграк гектарда техник культуралар шәшеләчәк. Дым каплату тулаемча төгәлләнде. Яңгырларга хәтле дымны каплатып бетердек. Яңгырлар явып бетте инде. Шуңа күрә бүгенге көндә ныклап шәшүгә керештек. Җитәкче сүзләренчә, агымдагы елда агрофирмада берничә яңа культурада шәшеләчәк. Һәр вакыттагыча техника паркын яңартуга да аерым игътибар биргәннәр агрофирмада. Быелгысы елны инде без алдык 2 тырма агрегаты киң 26 метрлы. Бу инде безгә эшне тизрәк эшләргә ярдәм итте. Моңынча инде без дым каплатуда 7-8 көн эшләсәк, быелгысы елны 5 көндә дымны практически каплатып бетердек. Аннан тыш инде алдык тагын ФДС дигән агрегат, бу инде приставка дип әйтик, сыйга ашламаны кертергә, шәшү вакытында шәшү белән берлектә бу инде бер проходта 2 төрле операцияны ясыйбыз. Агрофирма оешканнан бирле эшләүче Валиулла Хабибуллин инде байтак еллар механизатор булып эшли. Язгы шәшү эшләренә быел да беренчеләрдән булып аның тракторы чыккан. Әйбәтендә барда агрофирма башланган бер эшлим инде монда. Киминә килеп тора, менә ашарга килеп тора. Нибирдә бар. Зарплат түләп торалар, әйбәт. Барда әйбәт. Табигать анабыз яңа сынаулар җибәрмәсен иде. Барлык хуҗалыкларга да язгы кыр эшләрен тиз арада һәм сыйфатлы итеп башкарып чыгарырга насыйп булсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.